Şey turunda сөйләшә башладык достlar. Чыннан да иртәнге şeyler сезне сәламлый. Булгар радиосында инде 10 тулып килә. Безнең радио тыңлаучыларыбыз бик күп сәламнарын юллыйлар һәм сагындык диләр. Без дә сезне бик сагындык. Достlar, үзегезнең комментарийларыгызда шулай яза аласыз. Безнең Telegram каналга, ВКонтакте төркемебездә видео хәзер урнаштырыр. Безнең хезмәттәшебез Гүзәлия һәм шунда язырсыз яме. Хәерле иртәләр. Без инде мәктәп формасы турында да сөйләштек, шей турында да сөйләштек. Язалар хәерле иртә. Иртәнге шейләр мәктәп формасы дигәннән Апас районы Каратун мәктәбе үрнәк ул яктан. Субханаллах. Кызлар да ул чәчләрен үреп формадан укырга йөриләр. Афәрин директорларына үрнәк мәктәп. Исән-сау эшләсеннәр, уңышлар мәктәп коллективына дигән укытучыларга кайнар сәлам. Кара, сезнең чәчләрегезне шулай тикшерәләр иде мәктәптә укыган чакта. Чәчләрегез җыелганмы, үрелгәнме? Әйе. Малайларныкы чәчләре кистерелгәнме? Безнең укытучыбыз Айзара Садыйковна бантик алып киләм, егетләр, чәчләрегез үскән, бантик куям иртәгә дия иде. Хәерле иртәге шәйләрем дип куйганнар әле. Мин 2-3 шәйне бергә бутыйм һәм мәтрушкә салам. Бик тәмле була дип язган бер радио тыңлаучыбыз, рәхмәт бик зур фикерегез өчен. Хәерле иртә, хәерле эш көннәре сезгә, сагындык сезне, исән-сау эшләгез. Мин шәйгә Иван шәй, мята, мелиса, тузганак чәчәгендә кушам әле. Бик тәмле, файдалы. Сәлам, чәчәктән дип язгандар. Менә бит әле тагын кушалар, төрле вариантлар бар. Хәерле көннәр, иртәнге шәйләр. Мин бик сирәк кенә чабрис салам, үзем генә яратам шәйне. Кәсәгә салып, кәсәне тутырып эчәргә яратмыйм. Кайнаган шикәр белән. Яратам шикәргә. Әзрәк мята, перечный салам, бер дигән шикәр була дигән. Менә ничек бар шулай укыйм, үзгәртеп тормыйм. Яме, исәнмесез иртәнге шәйләр. Мин кара шәйгә чабрец, календула, бархатцы, ромашка, клевер кушам. Анысыз шәй эчмибез. Бик хуш исле дә, тәмле дә була дигән. Карамда ассорти. Ишеп карарга кирәк әле бу коктейльне.